Исәнмесез, дусларым, шаяннарым. Сезгә дулкынландыргыч һәм кайнар сәламнәр юллыйбыз. Эфирда җырлы селфи тапшыруы. Һәм без башлыйбыз. Сез могҗизаларга ышанасызмы? Алар тормышта гомумән буламы, юкмы? Яисә алар киштәдә яткан беркемдә укымаган китапта гынамы? Бу сорауга ачыклык кертер өчен могҗизаның нәрсә икәнен билгеләргә кирәк. Озак уйланулардан соң без менә шундый фикергә килдек. Матурлык караучының күзләрендә булган кебек, могҗиза да һәркем өчен дә төрле. Мисал өчен, әгәр дә без мәгарәләрдә яшәгән кешеләргә проектордан кино күрсәтсәк, ул алар өчен чын мәгънәдә могҗиза булыр иде. Ә безнең өчен инде ул гадәти хәл. Шулай ук без бүген көнкүреш әйберләре буларак кабул иткән нәрсәләр дә кайчандыр могҗиза булып саналган. Һәм бу бөтен өлкәләрдә дә шулай. Мәсәлән, җыр индустриясендә микрофонның гына барлыкка килүе дә чын-чыннан могҗиза дип әйтергә була. Менә шәхсән без балаларның шулай җырлар төшереп җибәрүне могҗиза итеп кабул итәбез. Аеруча ул видеолар клипка әверелгәндә. Сез үткән тапшыруның клибын караганда тагын бер сүз искә төште бит әле. Могҗиза ышанудан булырга тиеш, ә ышану могҗизадан түгел. Ягъни нәрсәгә булса да бөтен йөрәгең белән ышанасың икән, ул чын-чынлап булырга мөмкин. Ләкин дуслар, форсат көтеп кенә яшәү безнең юл түгел. Безнең юл армый-талмый тырышып, бөтен йөрәгең белән ышанып, үз максатыңа бару. Үткән тапшыруда без сезгә менә мондый максат куйган идек. Yaşta doğdun iken, yıldızda gördün iken,
Статистика буенча башлаган эштә 100% кына уңышка ирешә. Кайчак кеше инде морадына ярты адым калганда гына кулларын төшерә. Инде шулай якын булганын кайчагында белмичә дә кала. Шуңа максатыгыз изге икән, үзегезгә кызык һәм башкалар өчен дә файдалы икән, алга боекмый һәм алга атлаучылар белән таныша башлыйбыз. Беренче катнашучы. Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Кигәннәрен ал икән, гөлләп белем бар икән. Кигәннәрен ал икән, гөлләп белем бар икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Икенче катнашучы. Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Кигәннәрең ул икән, гөлләре белән бар икән. Кигәннәрең ул икән, гөлләре белән бар икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Өченче катнашучы. Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Әфәрин дуслар, булдырасыз. Менә күрерсез, бүгенге көндә нәни генә адымнар белән алга барган яшьтәшләрегез киләчәктә әллә кая алга китәргә мөмкин. Шуңа аларны уздырмыйм дисәгез, сезгә дә тырышырга кирәк. Шундый конкуренция вакытында гына үсеш була. Шуңа сез башка катнашучыларны көндәшләр итеп күрмәгез. Әгәр дә кемдер сездән матуррак җырлый икән, димәк аны яманлап утырыр урынына үзегезгә аңардан уздырырга тырышырга кирәк. Хәзер инде килеп чыккан уртак клипны карап алыйк. Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Кояшта тудың микән, йолдызда тордың микән? Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Өйгә ай кергәнме дисәң, ул синең нурың икән. Кигәннәрең ул икән, гөлләр белән бар икән. Кигәннәрең ул икән, гөлләр белән бар икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Алны уңмый диләр иде, халык сүзе хак икән. Бигрәк күп акыл өйрәттем бугай.
Тик ачуланмагыз. Киләчәк буынны тәрбияләргә теләү ул ничектер күңелгә рәхәтлек бирә. Ләкин мин бары тик яхшы ният белән дуслар. Шундый ук ният белән сезгә яңа биремне күрсәтәсебез килә. Игътибар белән карыйбыз. Жырлы видеоларыгызны mail адресында көтүп калабыз. Шулай ук безнең биремнәр Instagram шилтәрендә дә кабатланып бара. Ә инде YouTube каналында сез безнең тапшыруны башыннан алып ахырына кадәр карый аласыз. Мөгъҗизаларга ышанып яшәгез, чөнки сез үзегез дә зур бер мөгъҗиза. Сау булырлар. Ага, так, сейчас 5 секунд. Әбием әйтүенчә. Аның тамашачылар белән күренми торган җаннар бәйле. Аның тамашачылар белән күренми торган җаннар бәйле. Мәсә. Ни дисәң дә, җыр яшәүгә рәхәтлек өсти. Яшәүгә рәхәтлек өсти.